бәхет табасы килә. Бәхет кенә түгел, әле бит яратыласы килә. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Кайчан очратырмын сине, бер Аллаһ үзе белә. Бәлки чыннан да зур сөю, тик көтмәгәндә килә. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Синең сөю, синең карашың минем өчен зур терәк. Аралар ерак булса булсын, син бит миңа бик кирәк. Алдагысын белми бер кем, кайчан ничек буласын. Минем теләк бу